Гафури районына кайтып киләбез. Корбан бәйрәме. Нурлы авылына барабыз. Камил мәчетенә. Менә Бурла авылында без Камил мәчетендә Гает Корбан бәйрәме менә. Зәйнәб апа, исәнмесез? Менә Фәридә апа. Исәнмесез, Рәүфилә апа. Рәүфилә апа, Рауза апа, Рәвия апа. Алар бәйрәмдәләр. Менә монда балалар, исәнмесез. Бөтен балалар җыелган. Бәйрәм бара. Исәнмесез. Бәйрәм белән барыгыз. Меня сообщение постоянно. Ягында төшереп яраймы ул? Сине төшенердән соң Эшкә кер, эшкә кер. Урла улы. Ана Вәсимә апа утыра. Вәсимә апа белән. Яуида апа, Сайма апа. Ольда апа, Ләлә апа, Клара апа, Вәсимә апа. Исемегезне әйтегез. Вәрия. Бәйрәм Урла авылында. Фәридә апа, бәйрәм белән котлап китәсеңме? Рәхмәт, Фәрит туганым. Синең бөтен язган язмаларыңны укып барабыз. Менә рәхмәт, бөтенебезнең күңелен күрәсең, маладис. Туган якларга да кайтып килдек, бөтен гармонистлар белән танышып беттек. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Шушындый нидә барыбыз да исән-сау булаек. Син безнең авылдашларны, дусларны шулай итеп бергәләштер. Авылыбызның күрке булып киттең син. Давай, Фәрит, молодец. Шушы нидән тап. Бәйрәм турында әйтергә кирәк, бәйрәм Бәйрәм корбан салдылар бездә авылда әллә ничә кеше. Әйтегез әле, кемнәр салды? Рәшитләр, Якупов Рәшитләр салды, менә Шарипова Розалар салды. Роза апалар. Әйе. Рауф абыйлар Шарипов. Радик салды инде. Әйе, нинең Фәниянең энесе Фәрит. Фәрит, Фәрит исемле. Хакимов Фәрит. Хакимов Фәрит. Мәлит улы. Классташларын сыйлый, менә корбан итләре белән Фәнияләр дә үткәрәләр, әлхәмдүлилләһ. Барыбызга да зур итеп рәхмәт, барыбыз да исән-сау булаек. Һәр Роза ападан сорайбыз. Роза апа, әйдә теләкләрен теләле, бәйрәм. Мин Бу бик теләйм менә безнең теге СВОда булган егетләребез, менә эшчедә көне-төне сугышталар. Алар һәрберсе үзенең семьясына исән-имин әйләнеп кайтсыннар. Сугышларның тизрәк бетүен теләйбез барыбыз да. Рәхәт түгел бит аларга да. Без ярай монда тыныч дөньяда аларны кайгыртып, кулдан килгәнчә ярдәм иткән булабыз инде. Безнең ярдәм белән генә бездән тормай. Шул дөньяларның тынычлыгын теләйм. Рәхмәт, Роза апа. Рауя апа, әйдә син дә сүзләреңне әйтеп Барыгызны да бәй- Корбан бәйрәме белән котлыйм. Бу изге бәйрәм, иң изге бәйрәмнәрнең берсе. Ходай Тәгалә бөтен кешегә дә сәламәтлек, саулык, бала кайгылары күрмәй яшәй торган гомерләр бирсен. Фәритне бәләкәй чагыннан күрәм инде ул, бик матур бәләкәй малай булып үсте күз алдында гына. Молодец, үзеңнең шушы булуыңны алып бар. Һәрвакытта да шулай матур, күркәм булып кал. Сиңа исәнлек, саулык, семьяңа бәхет. Барыбызга да, барыбызга да шушы мәчет юлларында йөрергә язсын. Шунда килеп, шатланып, куанып кайтырга язсын. Рәхмәт, Рауя апа. Зәйтүн апаның бөтен балалары да, әлхәмдүлилләһ, менә шушы алар Аллага аркасында шөкер, Аллага шөкер. Рауя апа булды. Әйе, мәчет салдырдылар. Сәгыйдулла бабайның кызы, Кырмантау авылы. Әйе, бөтен туганнар борылра. Синең әниең дә борылныкы. Әни картая борылныкы. Зәйтүн апага рәхмәт, урыннары җәннәттә булсын. Зәйтүн апаның урыннары җәннәттә булсын. Бөтен бөтен туганнарыбызның Безнең укытучы, татар безне шулай дип сөендергән өчен үзләре тыныч йокласыннар, яннары тыныч булсын, Алла бирсә. Амин. Безнең күрше Зәйтүн апа, тату яшәделәр әнкәйләр белән дә. Безнең класс җитәкчесе Зәйтүн апа. Зур итеп рәхмәт, безне кеше итеп тәрбияләгәнгә, төпле белем биргәнгә. Әллә кайда укымасак та. Бик зур итеп рәхмәт. Без Үзегезгә рәхмәт. Менә бәйрәмдә авылның күркен, күркәм бәйрәменә җыелганнар бөтенесе дә матур, бик күңелле хәл бара. Бәйрәмне калдырган юк инде. Дини бәйрәмнәрнең берсе. Хөсәен абыйны да искә алып китәйек. Минем Хәсән җиннәй, без кодаларда була бит. Хөсәен абыйның энесе, энесе белән җиннәй. Әй, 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 абыйсы, абыйсы. Тетя, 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 Хәсән апа, Хәсән җиннәй. Шуның өчен без кодаларда еще. Сен сау бул, сен сау бул. Кайгы хәсрәт күрергә язмасын. Балалар Амин, шулай булсын. Рәхмәт зур итеп сезгә. Битсен. Киләсе елларда да күрергә насыйп булсын. Барыбыз да исән сау булып. Рауф абый пылау алып килгән. Хөрмәтле авылдашлар, килгән кунаклар, бөтенегезне дә менә изге бәйрәм, Корбан бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз. Исә бөтенегезгә дә ныклы саулык, дөньяның иминлеген теләйбез. Балаларның шатлыкларын күреп, бөтенебезгә дә тигез, тыныч тормышта яшәргә Ходай насыйп итсен. Менә бүген шушы Корбан гаетенә инде безнең олы улыбыз Радик белән киленебез Зәлифә, аларның икенче уллары кадет мәктәбен бетеп, авиация институтында укыды, военный летчик була, булам дип тырышып йөрде. 24-ндә диплом защита итә, шуннан өч елга хезмәткә китә инде. Алар шуңа атап, исән-сау Хезмәт итсен дип баланы шуңа корбан салдылар. Исән булсыннар, әти-әниләр дә, балалар да, бөтенебезнең дә балалар. Бала кайгысы бирмәсен Ходай, исән-имин йөресеннәр, кемнеке кайда булуына карамастан. Менә шул корбан ашын бөтенебез дә тәмле итеп ашайык. Киләсе елларга да корбан бәйрәмнәрен күрергә насыйп булсын. Шулай бергә-бергә тату итеп, матур итеп үткәрәек. Дөньялар тыныч булсын, исәнлектә, саулыкта, иминлектә яшәйек барыбыз да. Барыннан да бик кеше менә күчтәнәчләр. Москвадагы уллары да, Денислар әле үзләре Москвада 2000 хәер җибәргәннәр, ансын да мәчеткә салабыз. Монда аерым таратмый. Бирделәр, хәерле бирделәр. Күчтәнәчләр күп итеп китерделәр. Барыбызның да заслугалар монда өстәлдә. Шулай итеп, авылдашлар бер-беребезне поддерживать итәек. А то уңайсыз кеше алдында үткәрмәделәр, йөрмәйләр дип. Бөтенебез дә бер төптән булаек, бергә яшәек. Болай итеп аерым-аерым ниләр чыгармаек. Зигзаглар дигән шикелле. Нимә була әле? Талаш, талаш ни булмасын. Чтоб бер-беребезне поддерживать итеп яшәйек гомер буена. Сәламәт булайык. Безгә шушы зданиене салып биреп, безнең авылны күркәм итеп, Камилнең урыннары җәннәттә булсын. Безгә бер урын булды. Ул урыны җәннәттә булсын Камилнең үзенең. Зәйтүн апаның балалар барсы да әлхәмдүлилләһ шөкер укыганнар, бар да кешелекле, барысы да ярдәм итеп торалар. Любой яктан да. Зәйтүн апа мәктәптә укыганда да заслуженный укытучы булып эшләде гомер буена. Шуның өчен уважать итәек бөтенебез дә, бөтенебез дә. Килегез, мәчетнең ишеге һәрвакытта да ачык. Кемнәргәдер охшамай, кемнәргәдер охшай. Кемнәр охшай, килегез, укыгыз, йөрегез, укытучыларыбыз да бар, әлхәмдүлилләһ шөкер. Килегез барыгыз да. Беркемгә дә ишек бикле түгел. Аллага шөкер. Аллаһу әхәд, Аллаһу самад, ләм ялид вә ләм юлад, вә ләм якул ләһу куфуән әхәд. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә илаһ иллаллаһ, Аллаһу әкбәр, Аллаһу рахим, Кул Аллаһу әхәд, Аллаһу самад, Ләм ялид вә ләм юлад, вә ләм якул ләһу куфуән әхәд. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә илаһ Рахман-р-Рахим. Кул хуаллаһу әхәд, Аллаһус самад, ләм ялид вә ләм юлад, вә ләм якул ләһу куфуән әхәд. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә илаһ иллаллаһ, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, әлхәмдүлилләһ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул хуаллаһу әхәд, Аллаһус самад, ләм ялид вә ләм юлад, вә ләм якул ләһу куфуән әхәд. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә илаһ иллаллаһ, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, әлхәмдү. Садакаллаһу азыйм, субхана гыйззати гамма ясифун, ва сәламул мурсалин, вәлхәмдүлилләһи раббил Әлхәмдү, әлхәмдү, вәссалату вәссәлам. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля Мухаммад, кама саллайта Ибрахим ва аля Ибрахим, иннака хамидум маҗид. Аллаһ Тәгалә, синең ризалыгың өчен Гает, Корбан бәйрәме, намаз укып, догалар кылдык, Аллаһ Тәгалә бәйрәмнәр ашарга ашады, Аллаһ Тәгалә ашатты һәм эшләде. Син мөселманнардан кылды Аллаһ Тәгалә, сиңа рәхмәт белдерәбез. Шушы ашны ашарга әзерләгән корбан салганнарны Рәүф улы Радикның, Альберт малаеның исеменнән дә Аллаһ Тәгалә Фәнил Майлары өчен ике малаена да корбан салган итләрен Аллаһ Тәгалә кабуллардан ит. Безнең үзебезнең корбаннарыбызны Аллаһ Тәгалә кабул ит. Рәис табынында кабул итеп, барыбызны да корбаннарыбызны салганнарын кабул итеп, гөнаһларыбызны гафу итеп, безне Аллаһ Тәгалә үзеңә якынлашам иде. Шушы бәйрәмнәргә килгән бөтен мөселман кардәшләргә дә, ашаган кешеләргә дә, әзерләгән кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә хаҗ саваплары алып, шушы кадәр матур итеп дөньяны яшәп, бәхетле, бәрәкәтле яшәргә насыйп ит. Хаҗиларны да Аллаһ Тәгалә хаҗларын кабул итеп, аларның да Аллаһ Тәгалә исән-сау кайтарга насыйп ит. Бармаган кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә шушы хаҗга барып, Аллаһ Тәгалә синең үзеңнең ислам динендәге соңгы нен үтәп, хаҗ ниләрен үтәп кайтарга насыйп ит, Аллаһ Тәгалә. Син генә безгә шулай куштың, намаз укы һәм корбан сал. Аллаһ Тәгалә синең әмерләреңне үтәп, иманлы мөселман булып дөньяда иманлы мөселман булып ахирәткә күчәргә насыйп ит, Аллаһ Тәгалә. Шушы бәйрәмнәрне хөрмәт итеп килгән бөтен мөселман кардәшләргә озак гомер биреп, сәламәтлек биреп, гаиләләренә тату тормыш биреп, балаларны изге балалар ахыр заманга кадәр шушы нәселләребездән безгә дога кыларга балалар калдыра насыйп ит, Аллаһ Тәгалә. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахири хасанатан ва кина азабаннар. Раббана фирли ва ли валидайя ва лил муъминина яум кыйсам. Аллаһу акбар. Рәхмәт барыгызга да. Исән-сау булыйк. Аллаһ Зария, ничек бәйрәм булды шәһәрдә? Әйбәт, әйбәт, бик матур булды. Берәй теләгең теләле. Ә? Инде инде балалар исән-сау булсыннар. Сугышлар бетеп исән-сау армиядән кайтсыннар. Әйбәт кенә дөньялар исән-сау булсын. Ярар, рәхмәт, зур. Исәнлектә, саулыкта булсыннар. Рәхмәт апа, исәнме? Хәлләр ничек? Әйбәт кенә. Бәйрәмнәр ничек? Әйбәт, матур булды. Әйбәт булдымы? Бик матур булды. Рамил абый ни хәлдә? Әйбәт кенә. Белмәдем, белмәдем. Хәлем беткән. Пока кулдан килгәндә эшләйбез. Аны корбан сарасы килә дип әйтмәйләр, корбан әйтмәгән саралар да куялар. Я сюда такой. Ният бар. Ният бар, ният бар. Ниятеңне әйткән сүзләргә кирәк. Менә мин әйтәм дә, менә хәзер моннан соң тагы бер әйтәм дә, тагы салам да куям. Мин әйт ниятемне. Еллар буе йөртмәйм. Рәхмәт. Әүдә апа бәйрәм ничек үтте? Бәйрәм менә дигән әйбәт. Менә Зәйтүн апалар, Исәйн абыйлар, Айрат, һәрберсенең рухына багышлап, зур рәхмәт. Менә син дә килгәнсең, матурлап йөрисең, рәхмәт. Рәхмәт. Яуид апа. Әйе. Клара апа. Внугы белән. Гүзәлнең малае. Рәхмәт. Монда бала чагалар, шәкертләр. Утыр, утыр, утыр. Ярар, мин озатам шул баланы. Булдымы? Ha? Шәкертләр. Синең кем? Синең? Синең? Ислам. Дин Ислам. Әйе. Шәкерт. Синең исем? Ришат. Ришат. Синең? Аскар. Кем? Аскар. Аскар? Синең? Динар. Кем? Динар. Фамилияң? Шарапов. А, синең? Ислам. Фамилияң? Синең? Ислам. Бөтенесе дин Ислам. Фамилия? Ималдин. Кайсы авылдан син? Синең? Исем, фамилия? Шәкертме син дә?